Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Бүгінгі дәрісте жәмғиятыбызда кең таралған һәм күп кешеләр шушы гөнаһ белән инде сыналган 20нче зур гөнаһны алырбыз. Ул да булса ялган. Ялганлау, алдалау. Бу шулай ук кеше күп ялганлый, күп алдалый икән. Бу инде гадәти генә гөнаһ түгел, зур гөнаһлар дәрәҗәсенә керә. Һәм ялганның инде җәмгыятькә китергән зыяны аны санап бетереп булмый. Чөнки менә бүгенге көндә дә ялган шуңхатлык артты. Шушы ялган арту белән кешенең бер-берсенә ышануы кимеде. Бүген дә күрәбез, мохтаҗлар килә шулаймы, ярдәм сорап, телефоннарга килә, гәҗитләргә язып чыгаралар, телевизорлардан күрсәтәләр. Әмма ләкин менә бу мохтаҗ кешеләргә безнең бик ышанычлык юк. Ни өчен дигәндә, чөнки шушы фәкыйрьләрнең, мохтаҗларның инде кулланып, кайбер ялганчы кешеләр, аферистлар дигәндә кәсеп итәләр. Һәм инде шуның аркасында шын мохтаҗларга ялган аркасында ярдәмнәребез барып җитми. Мәсәлән, инде тормыштан да бик күп мисаллар китереп була. Кеше килә соранып, менә да өебез янганы, бер нәрсәбез калмады, ярдәм итә алмассызмы икән дип, безнең инде иң беренче уй кирә, чынлап та мохтаҗ микән бу кеше, яки алдалый микән дип кенә. Шуннан соң инде әзерәк жәлләп булса да күпмедер акча бирәбез, яки кием бирәбез инде. Һәм инде беренче көннән ишетелә, ул кешенең бер нәрсәндәй пожар да, уты да, өе дә янмаган икән, барысы да бар, бу шулай дип кәсеп итеп йөри дигән хәбәр ишетсәк инде, күңел төшә, бүтән килсәләр, ярдәм итмим, сорасалар да бирмим дип инде. Һәм шуның аркасында менә чын мохтаҗ кешеләргә дә ярдәм барып ирешә алмый, шундый ялганчы кешеләр аркасында. Һәм шуңа күрә менә бу ялганны арту сәбәпле кешеләрнең бер-берсенә инде хәзерге көндә ышанычы бик каты кимеде. Менә бу бик каты җәмгыятебезгә зыян китерә. Һәм күрәбез инде, гомумән эшчәнлек вакытында да, төрле эштә дә диек инде, дәүләт тарафыннан да, мәсәлән, берәр түрә килә дисәләр дә инде, эш бармаса да ул аны мактый, эшебез бик әйбәт, анда барысы да әйбәт. Анда ширик йортларны да инде тышлап кына куялар матур итеп. Ягъни шуң хәтлек ялган күбәйде, шуңа күрә инде хәтта күнегә дә башладык шушы ялганга. Һәм шушы күнегеп инде бөтен кеше алдалагач инде җәмгыятьтә шундый чир таралгач инде үзең дә шушы авырту белән авырай башлыйсың, үзең дә инде ялганга җиңел карый башлыйсың һәм инде кайбер вакыт ялганны да куллана башлыйсың. Чөнки бөтенесе шуны эшләгәч, аны күрә менә бу ялганлау, күп итеп ялганлау бик каты, куркыныч, зур гына. Әйткәнемчә, җәмгыятькә инде бик каты зыян китерә һәм шуңа күрә инде шушы кешелек дөньясына инде каты зыян килгәнгә дә бик күп хәдисләр килә шушы гөнаһның куркынычлыгы турында. Хәтта Ибн Мас'уд әйтте, мөселман кешесендә дә төрле сыйфат була ала ди. Куркак та булырга мөмкин ул, саран да булырга мөмкин ул. Һәм башка төрле начар сыйфатлар булырга мөмкин. Әмма ләкин ике сыйфат ди бер кайчанда да була алмас ди мөселман кешесендә. Ул ди ялганлау ди, алдалау ди һәм хыянат ди. Нәрсә дигән сүз Ибн Мас'удның инде без төрлечә хаталанырга, ялгышырга мөмкин, төрле сыйфат булырга мөмкин бездә. Әмма ләкин мөселман кешесендә бер кайчанда булмас ди, ул ди ялганлау һәм хыянат ди. Кызганычка каршы көндә, бүгенге көндә инде дин әһелләре дә, дин тотучылар да инде кайбер вакыт алдалыйлар, хәтта инде артып та китә. Һәм иң беренче аятны алырбыз. Аллаһ субхана ва тааля Гафир сүрәсендә әйтә: "Инналлаһ ла яһди ман хуа мусрифун каззаб". Дөрестлектә дә Аллаһ да шиктән ашкан һәм ялганчы булган кешене һидаяткә күндерми ди. Әгәр дә кеше күп итеп ялганлый
һәм гадәтләнгән шушыңа инде, улан белән ләззәт ала, бөтен тормышы шушы ялган белән тулган икән, һәм ул туктамый икән шуннан, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Хидаяткә туры юлга күндермим ди. Әгәр дә кеше инде хидаяткә туры юлны, хаклыкны табасы килә икән, ул тәүбәгә килеп шушы гамәлен калдырырга тиеш. Әгәр дә инде тели икән, Аллаһ Тәгалә инде шушы хидаяткә тawfiq юлына күндерүен теләсә инде. Һәм катык куркыныч, Аллаһ Тәгалә куркыта безне. Зарiyat сүрәсенең 10-нчы аятында әйтә: "Кутилал харрасун" ди. Ялганчыларга ачык каһар, ягъни ләгънәт төшсен ди. Моны Аллаһ Тәгалә Куръанда үзе әйтә, ягъни ләгънәт каһар төшсен ди. Ягъни ләгънәт кыла Аллаһ Тәгалә кемнәрне? Шушы ялганчыларны Зарiyat сүрәсендә. Шуңа күрә кеше күп итеп ялганмый икән, ялганга тулган икән бөтен тормышын инде. Менә шушы аят белән инде вагазланып, Аллаһ сакласын, Аллаһ Тәгалә Куръанда бит шушы каһар төшсен, ләгънәт булсын дип әйтә. Дип без инде үзебезне төзәтергә тиешбез. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям да әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган сахих хәдисендә: "Иннал кәзибә яһди иләл фуҗур ва иннал фуҗур яһди илән нар ва ла язалу ар-раҗулу якзибу хатта юктабу индаллаһи кәззабан" ди. Дөрестлектә ди, шушы ялганлау ди, ул ди бузыклыкка илтә ди. Әйткән бит, җәмгыятьтә бузыклык тарата, шулаймы? Шанычлыкны бетерә, мохтаҗларга ярдәм итә алмый шуның аркасында. Шуңа күрә менә бу ялганлык ди, ул ди бузыклыкка илтә ди. Һәм ди дөрестлектә ди, шушы бузыклык ди тәмукка, җәһәннәмгә илтә ди. Һәм кеше инде гел ялганны икән, Аллаһ каршында ул ялганчы итеп язылыр ди. Инде Аллаһ каршында ялганчы итеп языла икән инде, Аллаһ сакласын. Нәрсә ул? Аллаһның ләгънәтендә булачак инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, тaqвалык ди менә бу, дөресен генә сөйләү, гадел булу ди, ул ди инде иҗмахка илтә ди. Һәм инде һәр вакытта да дөресен генә сөйләгән кеше ди, ул Аллаһ Тәгалә каршында иң тугры, иң ихлас кеше дип язылыр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Һәм шулай ук әле без беләбез, мунафиклар, икейөзле кешеләр җәһәннәмне иң беренче яндырып җибәрәләр, шулаймы? Иң начар, иң сөйкемсез кешеләр ул мунафиклар, икейөзле кешеләр, шулай бит? Җәһәннәмне дә кафирлар да түгел, имансызлар да түгел, атеистлар да түгел, иң беренче кабызып җибәрмәсләр. Кемнәр кабызып җибәрәләр җәһәннәмне? Иң беренче җәһәннәм кемнән атырлар? Ул мунафиклар, икейөзле кешеләр. Чөнки кафирлар, имансызлар, анда атеистлар, алар билгеле, мин ышанмыйм ди. Бу сезнең динегез дөрес түгел ди, ул күрсәтә үз йөзен, ачык ул. Әмма ләкин мунафик ул синең белән кардәшләрчә йөри, исламын күрсәтә, әмма ләкин калбында ышану да юк, диндән көлү бар. Үзе шикелле мунафиклар белән килгәндә дингә каршы эшли, дингә каршы аяк чала, дин тутышларны мыскыл итә һәм башка шундый гамәлләр эшли. Шуңа күрә менә бу имансызларга караганда да менә бу икейөзле кешеләр ул күбрәк зыян сала шушы дингә, җәмгыятькә, ачыктан-ачык үзен йөзен күрсәткән кешегә караганда да. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез дә әйтте, мунафикның ди аятул мунафик ثلاثة ди. Иза хаддаса казаба ва иза ва'ада хлафа ва иза тәмана хана ди. Бу Бухари риваятендә килә торган сахих хадис, мунафикның да 3 төрле сыйфаты бар ди. Иң беренчесе ди, әгәр дә сөйли икән ди, сөйләмендә ялган бар ди. Икенчесе, әгәр дә вәгъдә бирә икән ди, вәгъдәсендә тормый ди. Һәм өченчесе инде берәр ни әманәт тапшырасың икән, әманәтенә хыянат итә ди. Һәм шулай ук Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган шундый хадис бар. Пәйгамбәрбез әйтте: "Арбагун ман кунна фиһи кана мунафиқан халисан, ва ман кана фиһи хаслатун минхунна канат фиһи хаслатун минан нифaq, хатта яд'уха, иза тумана хана, ва иза хаддаса казаба, ва иза аһада гадара, ва иза хасама фаджара." Кешедә ди 4 төрле сыйфат була икән ди. Менә шушы 4 төрле сыйфатның барысы да үзендә
була икән ди, бу туп-туры монафик ди инде. Чеп-чын монафикның иң теге не ди инде. Үзе ди. Әйе. Беренчесе нәрсә ди? Әманәтне тапшырсаң да, ялгыш дәвам ит, икенчелешне әйтергә икән. Әгәр дә инде ди 4 сыйфатның берсе үзендә була икән ди инде, монда да 200лек башланган була ди бу кешедә ди. Ягъни монафиклыкка инде якыная башлаган, монафиклык керә башлаган, 200лек керә башлаган ди, хәтта шушы сыйфатларны калдырганча ди. Беренчесе ди нәрсә ди? Әманәтне тапшырдың икән, әманәткә тугры булмый, хыянат итә. Икенчесе инде сөйли икән, сөйләгән сүзендә ялган күп ди. Ягъни күп итеп ялганлый ди. Өченчесе инде берәр килешү төзисең икән, килешүне боза. Русча әйтсәк, договор төзи икән инде, шушы договорны инде боза. Үтәми килешүне. Әгәр дә инде бәхәсләшә башлый икән инде, шиктән аша ди. Ягъни граница дозволенного инде чыгып китә. Ничек әйтеп, мәсәлән, без бәхәскә керәбез шулай бит, дини мәсьәләләрдә, мондый тормыш мәсьәләсендә дә, һәм без инде бәхәскә килгәндә дә, теге ачуланмыйча, матур гына бәхәсне алып бара тиешбез, шулай бит. Әмма ләкин инде мунафик ничек алып бара ди, бәхәскә керә икән ди, анда рәнҗетә башлый, кимсетә башлый, сүгенә башлый. Хәтта инде ахыр чиктән инде сугышка да барып җитәргә мөмкин. Шуңа күрә бәхәсләшкәндә дә инде матур гына, ипләп кенә, җайлап кына сөйләшергә кирәк. Сүгенмичә, анда кычкырмыйча, кимсетмисез син, шундый дип инде теге русча әйтәләр, не надо переходить на личности дип. Шундый усулларны кулланмыйча инде без әдәплелекне саклап бәхәс алып барырга тиешбез. Шуңа күрә инде без әгәр дә инде Алла сакласын шушы сыйфатларны булдырырга теләмәсәк, без инде әманәтне тапшырдылар икән, без ул әманәтне үтәргә тиешбез. Сөйлибез икән, без ялганламыйча дөресен генә сөйләргә тиешбез. Килешү төзедек икән, без ул килешүне үтәргә тиешбез, бозырга тиеш түгел. Бәхәскә кердек икән, без әдәпне саклап, матур гына инде бәхәсләшергә тиешбез инде. Шуңа күрә, әгәр дә мунафиклардан буласыбыз килми икән, шушы сыйфатлар бездә килеп чыга башлады икән инде, күрәбез икән инде, без инде тәүбәгә килеп, шушы инде сыйфатлардан арынырга тиешбез. Чөнки Алла сакласын инде, нәрсә дидек, мунафикның ахыргы урыны җәһәннәм. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи икенче хадисендә әйтте, шулай менә буны көндә киң таралган әйбер. Кафа бир мар'i исман ан юхаддиса би кулли ма сами'a ди. Кешегә дә ялганчы булуга ди, шул җитә ди, һәр ишеткән сүзне ди сөйләп йөрүдә ди. Ялганчы булуга шул җитә ди, һәр ишеткән сүзне сөйләп йөрүдә җитә ди. Нәрсә дигән сүз бу? Без бит ишетәбез шулаймы анда? Телефоннан теге WhatsApp-тан килә, телевизордан күрсәтәләр, гәзиткә язалар, менә шулай булган, шулай булган. Ләкин ахыр чиктә тикшерә башлыйсың шушы хәбәрне, телевизордан күрсәтмәсен, телефоннан килмәсен, дөрес булмаган була. Яки инде дөрес итеп аңлатмаган булалар. Хаклыкта гомумән икенче төрле булган була шушы вакыйган. Шулай бит килеп чыга бит. Без аны сөйлибез икән, әгәр дә тикшермәгән булабыз икән, без инде нәрсә? Ялганлаган булабыз. Чөнки шуңа күрә нинди генә хәбәр ирешмәсен, без аны башта тикшерергә тиешбез. Пәйгамбер Аллаһ Тәала Куръанда да әйтте, әгәр дә берәр фасик, бузык кеше килсә ди, сез аның хәбәрен тикшерегез ди. Шулай эшләмәсәгез ди, бузыклык таралыр ди. Фәсад таралыр ди. Бит әгәр дә кеше намаз укымый икән, дин тотмый икән, бу бит инде фасик хөкемендә була, шулаймы? Безгә бит бу кая сөйлиләр, язалар, күп вакытта бит күбесе килеп чыга, намаз укыган, дин тотмаган кеше. Шуңа күрә андый кешене иң беренче чиратта без хәбәрен тикшерергә тиешбез. Хәзерге көндә бик күп менә бу телефоннарга килә, төрле хәбәрләр, видеолар, SMS-лар, тегендә кар яуган, монда буран чыккан, монда тагы чәчәк аткан. Һәм ахыр чиктә шул шәһәрдән булган кешедән сорыйсыз, сездә кар яудымы анда, чәчәк аттымы анда, нәрсә булдымы? Юк ди, бездә бер нәрсә дә юк ди.
Һәм кеше шундый кирәкмәгән хәбәрләр таратып та гөнаһ эшләп утыра. Уйламый да телефоннан пересылкага җибәрә. Ләкин бер кирәкмәгән шушы хаватырышларын тегендә әйтеп ула иман да арттырмый, кесәсендә акчасын да арттырмый, әле шуның белән гөнаһ эшләп утыра. Шуңа күрә ни генә хәбәр безгә ирешмәсен, без аны тикшерергә тиеш. Чынлап та ул кеше гаеплеме? Чынлап та монда шундый хәл булганмы? Әгәр дә булган икән, чынлап та дөрес икән, шушы хәбәребездән кешегә файда бармы? Иманын куәтлиме анда? Байытамы малын, арттырамы? Шул вакытта гына җибәр. Яки инде тормыш ягыннан берәй файдалы гыйлем бирәме ул? Шул вакытта җибәр. Әгәр дә буш берни кирәкмәгән хәбәр икән, нәрсәгә аны җибәреп утырырга? Хәзерге көндә шуңа шир күбәйде менә. Бигрәк тә ул телефонда утыручылар арасында инде. Җин кирәкмәгән хәбәрләрне тараталар бер-берсенә. Анда Китайда анда ураган, монда су баскан. Ул бит дәвакларга кирәк. Андай хәвеф хәтәргә очраган дәүләткә ди, кешеләргә ди. Ләкин моны белеп бит инде безгә берни файда юк. Һәм шуның күп вакытта инде төрле хәбәрләр килгәндә күбесе дөрес булмый, шуның белән ялгачы була. Шуңа күрә һәрбер ишеткән сүзне сөйләп йөрергә кирәкми. Сөйләргә теләдең икән, бик каты ашкынасың икән, башта белеш, дөресме ул син хәбәрең юкмы? Әгәр дә шулай эшләмисең икән, син ялганчы буласың. Әгәр дә ахыр чиктә инде шушы хәбәрең дөрес булмаса. Шуңа күрә иң башта белешик. Аннан соң гына хәбәрне, сүзне таратыйк. Дөрес булмый икән, ялганчыга әйләнәсең. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: Ярхамукаллах. Муснад имам Ахмад җыентында килә торган сахих хәдистә: "Вайлул лилләзи юхаддису фаякзибу лiyudhika биhi qawm, вайлул лаху" диде. Ни үкенечти кешеләрне көлдерү өчен ялган сөйләүчегә ди. Халакат аңа һәм халакат аңа ди. Һәм инде үкенеч андый кешегә ди. Бу кемнәргә кагыла? Хәтта без кешене әзрәк инде теге көлдереп җибәрер өчен берәр мәзәк сөйләсәк, шулаймы? Берәр инде күңелле генә хәл сөйлибез икән инде. Менә бу мәзәгебез дә безнең чынлап тормышта булган хәлдән булырга тиеш. Үзебез уйлап чыгарып инде мәзәкләр без сөйләргә тиеш түгелбез. Әгәр дә үзебез уйлап чыгарып ялган сөйлибез икән, кеше көлсә икән, бу нәрсә дип аңа үкенеч булсын андый кешегә ди. Халакат аңа ди. Шуңа күрә мәзәкләр сөйләгәндә дә, кешенең күңелен күргәндә дә, төрле кызыклы әйберләр сөйләгәндә дә без белергә тиешбез. Менә бу мәзәгебез чынлап торып тормышта булдымы? Чынлап торып бу берәр кеше белән шушы вакыйга булганмы? Әгәр дә булган икән, без сөйли алабыз. Әмма ләкин анда каяндыр инде теге гәзиттән укыганда мәзәкләр, ниләр, әгәр дә ул ялган була икән инде, Пәйгамбәрбез үкенеч булсын андый кешегә диде. Күрәм, кешене көлдергәндә дә, күңелен күргәндә дә, без чынбарлыкны гына сөйләп көлдерергә, мәзәк сөйләргә тиешбез. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям да әйтте, Табарани риваятендә килә торган хәдистә, дөреслектә ди, мин дә шаярам ди. Ләкин дә мин хак сүзне генә сөйләп шаярам ди. Күрәм, без шушы Пәйгамбәрбезнең үрнәгенә ияреп, кешене көлдергәндә дә хаклык белән генә, тормышта булган хәл белән генә шаярырга тиешбез. Ялган, кеше уйлап чыгарган мәзәкләр белән без кеше көлдерергә тиеш түгелбез. Чөнки андый кешегә Пәйгамбәрбез үкенеч диде. Һәм бер тапкыр гына әйтмәде, 3 тапкыр әйтте. Хадисның башында әйтте, хадисның ахырында 2 тапкыр әйтте. Халакат аңа ди, үкенеч аңа диде. Һәм тагын бер Бухари риваятендә килә торган хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Мәкер алдау ди, хыянат ди, барысы да ди, тамукта ди. Һәм шушы җәһәннәм әһелләренең эшләре ди." Бу турыдан туры хадис ут белән, тамук белән куркыта, мәкерлек, алдау һәм хыянат. Күрәм, бу алдаудан, хыянаттан сак булырга кирәк. Әмма ләкин искәрмәсе бар, кайсы вакытта ялганнарга рөхсәт ителә. Бухари һәм Муслим риваятендә килә торган хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Ялган белән кешеләр арасын төзәтү ди, бу ди ялганга керми" диде. Мондый, мәсәлән, 2 дус, 2 кардәш талашты, дошманлашты икән инде. Бу вакытта ярый ди, берсенә барып әйтәсең,
менә синең турында кардәш анда бик яхшы фикердә, ул сине гел мактап тора, ул гел сине сагына, бик үкенә синең белән талашканга дип инде. Һәм икенчесенә барып шундый хәбәр сөйлисең икән, шушы кардәшлекне дуслаштырырга, бу шулай ук инде рөхсәт ителә ди. Ни өчен ди? Чөнки бу ялганнан ди файдасы бар ди, шушы ике кардәшне дуслаштыру ди. Менә шушы ике талашкан, дошманлашкан кардәшне дуслаштыру ди, бер-берсенә инде яхшы сүзләр әйтеп ди, бу ялганга керми ди. Монда инде теге ул кардәш аның турында шундый матур сүзләр әйтмәсә дә, чөнки ди бу ди маслаха, теге җәмгыятьнең файдасына кирәк ди. Чөнки бит инде кардәшләр дошманлашса, аерылса, киресенчә теге җәмгыятьтә теге тынычлык, иминлек бетә. Шушы җәмгыятьтә тынычлык, иминлекне саклар өчен инде ике дуслы инде дуслаштырганда шундый сүзләр кулланырга ярый. Гадәттә инде калган башка нәрсәләрдә инде шушы ялганлау инде тыела безнең. Һәм шуңа күрә инде менә монда әле бу без кыскача гына алдык. Хәдисләрне инде монда якынча бер 7-8 хәдис алдык без, әмма ләкин ялганга карашлы инде хәдисләр бик күп. Хәтта кайбер аятлар да бар. Без инде бөтенесен алмадык. Шуңа күрә бу бик мөһим мәсьәлә. Телебезне инде күнектергә кирәк, гел дөресен генә сөйләргә. Хәтта балалар тәрбияләгәндә дә, менә аныкларны тәрбияләгәндә телебездән инде үзебез дә уйламыйбыз, теге ялган чыгып китә, шулаймы? Менә анда бүре чыгыр, бүре ашар анда, менә бабай килер дә анда күтеңне мәкмәк итәр дип балаларны. Менә бу да инде ялган. Бу шулай ук тәрбия ысулларына дини яктан караганда инде рөхсәт ителми. Менә күрә кичкенәдән балага да инде дөресен генә сөйләп, без аларны тәрбияләргә тиешбез. Хәтта шушындый вакытта теге менә хәдистә әйткәнчә шаяртып та инде ялган кулланырга ярамый. Мөселман кешесенең теленнән, авызыннан гел дөресен генә, гел шушы тормышта булган гына сүзләр, вакыйгалар чыгарга тиеш инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәала безгә тауфик бирсен инде, телләребез, авызларыбыз һәр вакытта да дөресен генә сөйләүчеләрдән булсын инде, ялган сөйләүдән, төрле бузык сүз сөйләүләрдән үзе сакласын инде, һәм инде шушы дөресен сөйләп тақвалыкка илтә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, тақвалык инде җәннәткә илтә диде. Һәм Аллаһ Тәала безгә дә дөресен сөйләргә, тақвалы бәндәләрдән булырга насыйп эйләсен иде. Бүгенге тормышта да күп ялган таралган вакытта да, шуңа карамастан шушы агым белән акмыйча, киресенчә инде дөресен генә сөйләүчеләрдән булырга насыйп эйләсен. Аллаһ Тәала шундый көчле иманнар бирсен инде безгә, ныклатсын шушы хак юлда инде, һәм үзенең фирдәүс җәннәтләренә кергән насыйп эйләсен. Субханака ва бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.